Республикала баш тәрҗемә автоматлаштырылган платформа эшләй башлана. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсимә Иштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының башкорт филология, шәркыят һәм журналистика факультеты деканы, филология фәннәре докторы профессор Гөлфирә Абдуллина. Гөлфирә Рифуна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Гөлфирә Рифуна, инде касынан бирле һөйләйбез, үзәкләштерелгән бер система булырга тиеш, башкорт теленнән рус теленә һәм киресенчә тәрҗемәләр яһау өчен ниһаять булды дип әйтә алабыз, димәк. Әйе, әлбәттә быга тиклемдә тәрҗемә үзәкләре бар ине, төрле урында, мәсәлән, Башкортстан Республика Фәннәр академияһы үзе аерым тәрҗемә итә ине, югары уку йортларында безнең укытучылар ул эш белән шөгыльләнә ине, һәм коммерция нигезендә эшләгән тәрҗемәчеләр дә шулай ук был өлкәгә мөрәҗәгать итәләрне, әмма бына хөкүмәт кимәлендә расланган, үзәкләштерелгән, тотыш республикага хезмәт итерлек был система, ысынлап та бына әле генә үз эшен башлап тора. Һөйенсе дип әйтсәк тә була шулай. Һөйенсе, зур куаныч. Әлбәттә шулай. Бит был эште ныклап мына 1 ел элек башлагайнык. Ни өчен дигәндә, республикала шул итептән Өфе калаһында ла хаталы язулар байтак кына бит. Ул килгән кунаклар алдында ла ниндидер теге хилафлык күп күренә. Үзе Башкортстан буенча бuna сәяхәткә сыккан вакытта минем ике үзем юл күрһәткечләрендә карап киләм, кайда дөрес язылды икән, кайда дөресрәк түгел икән. Һәм менә шул вакытларда мин ысынлап та уйлай торгайным. Нишләп безнең ошо республика буенча үзәкләштергән бер тәрҗемә менән генә булышкан бер үзәк эшләмәскә дип. Бuna ошо автоматлаштырган система хәзер үз эшен башлай инде. Нисек был нинди эш һөҗүмтә дип әйтә алабыз, чөнки тәрҗемә эшендә без нәһәйәттә күптән төрле үзәктәр һәм төрле хатта әсбаптар да бар ине. Шул сәбәптән һезнең эш кагазларын тәрҗемәләү турында аерым китабыгыз да сыккайны. Был шундый зур бер эштең һөҗүмтә дип әйтә алабыз. Әйе, был хакта без күптән хыяллана инек, чөнки цифрлаштыру өлкәһендә безнең байтак кына хәзер үзебезнең продуктыбыз бар дип әйтәйек. Менә һез әйткән эшлекле башкорт теле уку кулланмаһы, уның белән ысынлап та кулланалар, башка милләт вәкилләре куллана. Һәм бунан тыш без хәтерләйбез әле Башкортстан Республикасында иң тәүгеләрдән булып Сәлам мобиль кушымтаһын эшләгәйнек. Уның әлбәттә шулай ук ниндидер бәлки проблемалар урыннары булгандыр, чөнки тәүге әсбаптарның бере ине ул. Хәзер халык уның белән бик теләп куллана. Унда 15 меңдән ашу төрле хүт бәйләнеш тәкъдим ителгән һәм кул астында булуы мобиль кушымталарның менә ошо уңайлы бит инде улар белән эш итүе. Һәр хәлдә менә ошо эште без башлап алып киткәйнек, артабан без дактиль алфавит төзүнек. Хәтерләйһегездер, ул хакта ла ишаралар телен булдырдык, Сәлам Про дигән мобиль кушымта эшләп сыгардык, Хәйләкәр түлке һәм башкалар. Бuna буларның барыһының да нигезендә дип әйтәйек инде безнең күмәк эш тора. Башкорт дәүләт университетында элекке, хәзерге Өфе фән һәм технологиялар университетында без Айнур Рауф улы Хайбуллин менән бергәләп ошо эште башлап ибәргәйнек. Бuna 20нче елда башланды ул пандемияга тиклем. Хәзер 5 ел дәвамында үзебезнең эш һөҗүмтәһен күреп, ниндидер ыңгай һөҗүмтәләрдә барлап, менә хәзер шул автоматлаштырган системага тотындык. Ул ысынлап та кирәк. Был тормыш ихтыяҗы, заман ихтыяҗы дип әйтергә кирәк. Автоматлаштырылган система бүген интернеттан асып караным, унда инәһең кулланырга мөмкин. Шәхси кабинет һорай. Был мәсәлән мин заказ бирәм икән, тәрҗемә итәргә, димәк мин тултырырга тиешмен. Нисек гомумән эшләнә бу системага? Системага теләгән кеше инә ала, бында күдеңдә тотыла. Иң тәүсиратта әлбәттә дәүләт эшмәкәрләре, дәүләт оешмалары, чөнки уларда гадәттә рәсми бланкалар килә бит инде. Ниндидер эш кагызлары тултырыла, алтакталар, эш режимы һәм башкалар. Менә улар иң тәүсиратта ошо системала үзләрен заказчы буларак теркәйдер. Чөнки дәүләт оешмаларына был тәрҗемә хезмәте бушлай күрһәтелә. Улар итәксеннән хат яздырырга тиештер, култамга куеп, уны мисәт белән раслап, әгәр хат килеп төшә икән, без уны бушлай тәрҗемәләйбез. Инде коммерцияга караган оешмалар, улар хатсыз гына мөрәҗәгать итәләр, уларга был хезмәттәр күрһәтү түләүле әлбәттә. Бер символ өчен 5 сум тора, әгәр дә инде ашыгыс рәвештә кирәк икән, 7 сумга барып баса бер символ. Шулай да ул артык кыйммәт сыкмай. Кемдер кабул итә эштәрдә, кемдер тәрҗемәләр. Бuna был эштәрдә тотыш ул автоматлаштырылган, ана исемләнеп күренеп тора бит инде баш тәрҗемә автоматлаштырган система дип. Уны компьютер үзе ибәрә экспертларга. Хәзер экспертлар кем һуң дигән һорау туа. Кем тәрҗемә итә соң? Улар экспертлар дип атала. Әйе, улар экспертлар дип атала. Бик яуаплы эш. Гомумән алганда унда теләгән бер кеше, филолог белеме булган кеше эксперт буларак теркәлә ала.
Әмма әтнәкәһе бар. Мына иң тәүдә теркәлү үтәһең, шәхси кабинет булдыраһың, үзеңнең исем шәрифтәреңде яҙаһың, филолог белем хакында дипломыңдың скан вариантын куяһың. Артабан был скан вариант тикшерелә Мәскәүдәге ФИС-ФРДО дигән бер системала. Бөтәһе лә ыңгай икән, экспертка тест үтәргә тәкъдим ителә. Буласак экспертка. Онлайнмы? Онлайн рәвештә. Унда 60 сорау тәкъдим ителә 15 минут эчендә. Әгәр дә 50 сорауга дөрес җавап биргәнһегез икән, эксперт булырга дәгъва иткән кеше артабанғы этапка юнәлтелә. Был артабанғы этапта инде Өфе фән һәм технологиялар университетының башкорт филология, шәркәт һәм журналистика факультетының укытучылары, ягъни фән кандидаттары, фән докторлары һынау аласак. Эксперт булырга теләгән кешенән. Ягъни күзгә күз карашып, аудитория эсендә без уларга теге яки бул текстты, узынрак текстларны, кыскарак текстларны, менә шу алтакталарның текстларын тәкъдим итеп, тәрҗемәләтеп караячакбыз һәм уларга махсус сертификат бирелә. Тимәк, эксперттар улар махсус сертификаты булган белгечләр генә тәрҗемә итә ала. Бик яплы эш бит. Чөнки һезнең тәрҗемә менән, ошо эксперттың тәрҗемәһе менән барыгы кулланасак бит. Хатта әйтәйек, үзебезнең Ак йорттагы дип әйтәйек инде, Башкортстан башлыгы хакимиятендәге ниндидер табличкаларда ошо сертификация үзәге аша үтәсәк. Бу, мәсәлән, һез әйттегез, дәүләт оешмаһында эшләгән вәкилләргә без бушлай эшләйбез дип. Уларга тәрҗемәне ошо платформа аша эшләтү ул мотлак буласакмы, мотлак талапмы? Әлегә шулай күзаллана. Чөнки әгәр дә үзәкләштерелгән икән, ни өчен ул төзелә һуң ул? Менә хәтерләйһегездер, элек тәрҗемә артыннан кемгә генә мөрәҗәгать итмәйдәр ине. Кемдер югары уку йортына килә, кемдер башкорт милләтеннән булган, теләһә кайсы кешегә, әйдә инде миңа тәрҗемә ит диде, мәсәлән, кибеттең исемен. Магазин аса кибетте. Минең күршем килде ди, әйдә тәрҗемә ит әле дип. Кеше юк дип әйтмәй бит инде, үзенчә тәрҗемәләп бирә. Һәм иң зур көч төшә торганы башкорт теле һәм әдәбияты укытучыларына. Барыгы уга мөрәҗәгать итә, әйдә инде тәрҗемә ит дип, һәм тәрҗемәнең сыйфаты акай торганы. Моны ошоннан котылыр өчен эшләнелә ул. Чөнки эксперт булырга юрият иткән кеше, ул бит үзенә гаять зур җаваплылык ала. Уның тәрҗемәһе менән бөтәһе лә хәзер кулланыласак. Шуның өчен ошо эксперттар ике телдә, ягъни башкорт һәм урыс телен һәүгүк эсергә тиеш. Беренчедән, ике телнең дә нескәлектәрен белергә тиеш. Пунктуацион, орфографик, стилистик, фонетик һәм башка үзенчәлекләрне белү генә түгел, уларны гамәлдә кулланырга тиеш. Чөнки эште бит яһәт кенә аткарып сыгырга кирәк. Унда ашыгыслык факторы ла бар. Шуның өчен бына бу экспертларга мин әйтермен инде искитмәле зур җаваплылык йөкмәтелә. Әгәр дә без республика кимәлендә бөтенләй хатаһыз язуларны күрергә теләйбез икән, республика буенча ла, Өфе буенча ла матур, хатаһыз алтакталар, кибет исемдәре, эш режимдары, этикеткалар һәм башка эш кагыйдәләрен матур итеп, дөрес итеп, хатаһыз рәвештә күрергә теләйбез икән, ул экспертларның йөзе буласак. Әлбәттә. Һәм әйтүегезчә, бындай эксперттар филологик белеме булган кешеләр теркәлә ала дип. Димәк, быгаса, әгәр дә ниндидер ошо тәрҗемә уккандар икән, кемгәлер тәрҗемә итү мөмкинлеге бар икән, һәргә мөрәҗәгать итә алар ошо платформага. Ошо платформа үзе шуннан һуң сертификат бирә. Мәсәлән, тәрҗемәне куя, шул тәрҗемә сертификат менән ныгытыла. Унда язылган, ошо тәрҗемә сертификат менән ныгытылган, уны куллана алаһыгыз дип. Ягъни ул дәүләт кимәлендә хакланган, якланган документ буласак. Бик уңайлы. Әлбәттә. Эш ыңгай гына китә икән, бик уңайлы. Әлеге мәлдә һынау усыры бара. Эксперттар берничә генә кеше эшләй, әлеге безнең факультет укытучылары. Чөнки барыбер дә ул техника бит инде кайбер дә яңлышлык та ибәреп куя. Шуга әлегә үзебезне тикшерәбез. Әлегә 700 артык заявка килгән, гариза килгән. Байтак кына бер атнасында килде ул. Һәм без шуны әлегә карап ултырабыз. Кай урыннарда, мәсәлән, астына һызылган һүзләрне дөрес билдәләү һәм башка. Шуларын менә әле төзәткәләп ултырабыз. Әлегә бары тик эш кагыйдәләрен генә кабул итәһегезме? Әлегә эш кагыйдәләре, әйе. Ул гомумән ана шул эш кагыйдәләрен дөрес тултыруга, алтакталарда юл күрһәткечләрен дөрес тултыруга юнәлтелгән бит инде бу безнең эш автоматлаштырган система. Әмма безнеңсә артабан безнең юнәлеш, эш юнәлеше дип әйтәйек инде, хатта әдәби текстларны ла тәрҗемә итүгә. Ошоны һорагым килгән. Чөнки әлеге вакытта башкорт язучыларына ошо тәрҗемә эше кыенлык тудыра. Әйе. Яһалма интеллектка мөрәҗәгать итәләр. Әмма ул да бит кеше түгел. Унда бит ул Анда да хаталар булу ихтимал. Була, әлбәттә була. Чөнки уның өчен һәрбер телдең лингво-культурологик үзенчәлекләрен белергә кирәк. Эквивалент һүзләр була. Мәсәлән, һин әйтәйек, урыс кешеһенә рух дигән һүзне ничек аңлатаһың? Моң дигән һүзне ничек аңлатаһың? Улар уны аңлай алмай йонсыйлар.
Әйтек сетелдән килгән ниндәйдер бер Кытайлы икән, я булмаһа Һиндстандан килгән икән, угала бит кымызды тәүдә аңлатырга кирәк нимә икәнен. Мәсәлән, унда иремсектә аңлатырга кирәк. Кымыз арасындагы аерманы шулай бит. Унда бит инде ысынлап та шулай бит. Шуга һәр телдең нескәлеген белгән, минеңсә бунда эксперт булып, башкорт милләтле, урыс телен бик яхшы белгән кеше эшләргә тиеш. Әйткәндә, ошо тәрҗемә һорау мәсьәләһе ул һәрвакыт актуаль була кала, һәрвакыт актуаль. Университеттың, һеҙҙең факультетта ошо тәрҗемәселәр әҙерләү мөмкинлеге ҡараламы? Моңа инде башығыҙға бында үтешмәгән түгел. Әле лә бар ул. Әле бына беҙҙең 4-нче курсты тамамлаусылар араһында башҡорт һәм тәржемә бүлеге студенттары бар. Без улар менән бик ғорурланабыҙ, сөнки ни генә тигәндә лә республикала әлегә 2 телде лә камил белгән, уны ғәмәлдә ҡуллана алған белгестәр етешмәй. Шул уҡ сәркәтиптәр, шул уҡ унда ниндәйҙер етәксенең ярҙамсылары, һәммәһенә урыҫ телендә лә белгән, башҡорт телендә лә белгән йәштәр талап ителә. Беҙҙең ошо бүлекте тамамлаған студенттарыбыҙҙы хакимиәттәрҙә бик ныҡ теләп, көтөп алалар. Гәзит журнал редакцияларында көтәләр. Һәм ғөмүмән эш ҡағыҙҙары менән булышҡан дип әйтәйек инде, өлкәлә улар алмаштырғыһыҙ эшселәр булып ҡалалар. Рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙҙә. Был башланып ҡына торған эшебеҙ уң булһын һәм уңышлы булһын тигән теләктәбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Өфө фән һәм технологиялар университетының башҡорт филологияһы, шәрҡиәт һәм журналистика факультеты деканы, филология фәндәре докторы, профессор Гөлфирә Абдуллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.